إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, һәркайсыгызны тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, Аның харамнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтте, Я әйюһәлләзина амәнуттакуллаһа хакка тукатиһ, вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешенчә тәкъва булыгыз, Һәм мөселман булмаган хәлдә, хакыйкый мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Газиз кардәшләрем, бүгенге хөтбәнең нигезен Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгаләнең аятенә нигезләп сөйлисем килә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: Инналлаһа Вә мәләикәтәһү юсаллуна алән-нәби, йә әйюһәлләзина амәнү саллу аләйһи вә сәллимү тәслимә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзе, аның фәрештәләре пәйгамбәргә салават әйтәләр. Әй иман китергән бәндәләр, сез дә Аңа тиешенчә салават әйтегез һәм аны сәламнәр белән сәламләгез, диде. Ибн Кәсир хәзрәтләре әлеге аятькә тәфсир биреп яза, Бу аятьтә Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә үзенең кадерле бәндәсе, кадерле колы һәм илчесенең тоткан бөек урыны хакында хәбәр бирә, ди. Аллаһ үзе, аны зурлап, үзенә якын булган бөек фәрештәләре каршында югары катламда, югары җәмгыятьтә аның исемен искә ала. Аның исемен зикер итә, фәрештәләр дә аның өчен салаватлар әйтәләр. Шулай ук Аллаһы Тәгалә аскы катламга да аның илчесе өчен салават әйтергә һәм сәламләр юлларга әмер кылды. Шулай итеп, галәмнең бар әһелләре дә шушы хәерле эштә берләште. Югары катламның салаваты аскы катламның салаваты белән бергә тоташа, диде. Югары катлам. Хәтта без тормышта высшее общество дип кайбер дөньяны дер селкетеп торган кебек күзгә күренгән кайбер милләтләрне, кайбер оешмаларны әйтәбез, ләкин Аллаһ каршында хакыйкый бар югары катлам һәм аскы катлам. Һәм югары катлам ул Аллаһка, аның рәхмәтенә, аның гыйлеменә, аның кодрәтенә якын булган фәрештәләр катламы. Бөек катлам. Һәм без җир өстендә йөрүче аның адәми бәндәләре, шушында булган затлар, без астагы катлам булып торабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итте, Мин үзем дә аңа салават әйтәм, диде. Һәм минем тирәмдәге минем фәрештәләрем дә аңа салават әйтәләр, диде. Һәм сез дә безнең шушы салаватларыбызга кушылып, минем илчемә хәер-дога, салаватлар әйтеп торыгыз, диде. Газиз кардәшләрем, бүген сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм салават әйтү мәсьәләсенә тукталабыз. Чөнки һәр мөселманга да пәйгамбәргә салават әйтү ул таныш булган, ул якын булган нәрсә. Без салават әйтәбез. Иң зур салаватлар безнең намазда, тәшәххүдтә. Шулай ук без мәчеткә кергәндә салават әйтеп керәбез, мәчеттән чыкканда салават әйтеп чыгабыз. Без азаннан соң сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтеп мәкамул махмудны сорыйбыз. Без иртәләрен, кичләрен салават әйтәбез. Шулай иттереп, кешенең, санап китсәң, тормышында, догаларда салават, башында, ахырында, күпме зикерләрнең нигезендә салават, мәҗлестән соң салават. Менә шулай иттереп, мөселманның тормышы салават белән бара. Ләкин күп вакытта, кызганыч, без салаватның чын мәгънәсен белмибез. Һәм аның чын кыйммәтләренә, аның дәрәҗәсенә һәм бу нинди зур гыйбадәт икәненә тиешенчә аңлап та, моны төшенеп тә, кызганыч, бетә алмыйбыз. Нәрсә соң ул салават? Аллаһның салаваты. Нәрсә ул фәрештәләрнең салаваты? Һәм нәрсә ул адәми затларның, ягъни кешеләрнең пәйгамбәргә әйткән салаваты? Имам Әл-Бухари китерә Әбул-Алия рахимаһуллаһның сүзләрен. Ул әйткән, Аллаһының салаваты дигән, чөнки Аллаһ та әйтә салават. Ул бит дога кылмый, ул кемгә дога кылсын? Аллаһка бөтенесе дога кыла. Фәрештәләр дә салават әйтә, кешеләр дә. Бөтенесенең дә салаваты пәйгамбәргә. Әмма ләкин Аллаһ салават әйтә дигәч, без ничек аңларга тиеш? Фәрештәләр аның өчен салават әйтә дигәч, ничек аңларга тиеш? Һәм кешеләрнең салаваты нәрсәне аңлата, без аны белергә тиеш. Шуңа күрә Әбул Али әйткән, Аллаһының салаваты дигән, аның үзенең бөек фәрештәләре каршында пәйгамбәрен зурлап искә алуы, ди. Аны мактавы, аны зурлавы, ди. Һәм Аллаһ аның исемен зурлый, чыннан да искә ала үзенең бөек фәрештәләре каршында. Ә фәрештәләрнең салаваты, фәрештәләр дә салават әйтә, аның өчен дога кылып торулары, ди. Кайбер галимнәр әйттеләр, истигъфар кылулары, ди. Ә адәмнәрнең салаваты, ди, ул сөекле пәйгамбәребезгә дога кылулары, ди. Аллаһ Тәгаләнең сәламе булсын, рәхмәте булсын, салаваты булсын дип дога кылулары, диделәр. Менә җәмәгать Аллаһның салаватына килгәндә, без тормышта бик күп кешеләрне күрәбез. Алар еш кына кемнәр беләндер очрашкач, үзләренең тормышта кылган эшләре турында мактанып сөйлиләр. Менә мин бигрәк тә олыгайган саен, ничектер синең артта торган вагоннарың күбәя, Кылган эшләрең күбәя, кемнеңдер инде, әлхәмдүлилләһ, тормышы зыяга китмәгән, каядыр нәрсәдер төзегән, каядыр нәрсәдер ясаган, балаларын тәрбияләй алган, алар хәзер зур дәрәҗәләрдә. Менә шулай иттереп, кеше үзенең үткәннәре белән кайвакыт хозурланып утыра, кемгәдер сөйли, рәхәт булып китә, кемдер аны әле мактап җибәрсә, шулай бит, машалла, кара син ничек балаларыңны тәрбияли алган, аның баласы каядыр җиңгән, каядыр зур кеше булган, зур эшләр эшли, кеше шуның белән куана. Менә җәмәгать, Аллаһ, әлбәттә, ул һич нәрсәгә мохтаҗ түгел. Һич кемгә мохтаҗ түгел, ләкин Аллаһ шушы мәхлугына шул кадәр күп хәерлелек салды. Шушы мәхлугына шул кадәр күп изгелек салды, хәерле сыйфатлар салды. Аллаһ шушы мәхлугын искә алып, аны зурлап фәрештәләренә сөйләргә ярата. Хәтта Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Сөекле пәйгамбәребезне сыйфатлап, "Ва иннәкә лә'аля хулукин азыйм" диде. Син дөреслектә бөек әхлак иясе, диде. Ты обладаешь великим нравом, диде Аллаһ Тәгалә, зурлап, мактап кемне? Үзенең илчесен. Аллаһ үзенең шушы махлугын күтәреп, зурлап, безнең телдә әйткәндә, мактана дип әйтсәк тә була, үзенең иң бөек затлары, фәрештәләре каршында. Чыннан да менә бу күрсәтә нәрсәне? Аллаһының шушы безнең белән бергә йөргән. Ул бит күкләрдә яшәмәде. Ул безнең кебек, хәтта күп вакытта аның аягына киергә нәрсә? Ботинкасы да булмады. Ялан аяк шул таш ком арасында йөрде Аллаһының шушы колы, Аллаһының шушы махлугы, һәм Аллаһ аңа шул кадәр хәерле сыйфатлар бирде, хәтта аның исемен атап, аны зурлап, аңа салават әйтә Аллаһ Тәгалә үзенең фәрештәләре каршында. Менә җәмәгать салаватның мәгънәсен аңлау өчен һәм аның безнең тормышыбызда бу гыйбадәтнең әһәмиятенә төшенү өчен мин салаватның берничә фазыйләтен китерәсем килә, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә нигезләнеп. Бу хөтбәгә әзерләнгәндә иң элек мин уйлаган идем, салаватның ун фазыйләтен сезгә сөйләрмен дип. Ләкин ахырдан аңладым, ун фазыйләтне сөйләп булмый хөтбәдә. Мин калдырдым аларны бишне. Әмма бүген әзерләнә торгач, мин аңладым, аның бишен дә сөйләп булмый. Һәм Аллаһ миңа ярдәм итсә, Аллаһның рәхмәте төшсә миңа, мин сезгә бүген өч фазыйләтен генә сөйләргә тырышачакмын, Раббым үзе ярдәменнән ташламасын. Иң беренчесе, имам Муслим үзенең җыентыгында китерә, Абу Һурайра радияллаһу анһу тапшыра, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: Кем Минем өчен бер мәртәбә салават әйтсә, Аллаһ аның өчен ун салават әйтер, ди. Без әйтәбез бер салават, кемгә? Аллаһының иң яраткан мәхлугына, сөекле пәйгамбәребезгә. Безгә кем әйтә рәхмәтне? Аллаһ аның мәхлугына салават әйткән өчен, дога кылган өчен, ул безгә рәхмәт әйтеп, безгә ун салават әйтә. Аллаһу әкбар. Син Аллаһының зәгыйф бер заты, сөекле пәйгамбәребезгә бер мәртәбә салават әйткән өчен, Аллаһ синең исемеңне зурлап, ун мәртәбә искә ала, үзенең югары катлам дип әйтәбез, үзенең фәрештәләре каршында. Кем искә ала? Район җитәкчесеме? Юк. Республика җитәкчесеме? О, берәр җирдә берәребезнең исемен республика президенты искә алса, Әле ул берәр газетта чыкса, әле ул каядыр ютубта калса, без аны эзләп табабыз. Казып алабыз. Бөтен дөньяга җиткерә алмасак та, без аны оныклар, оныкларның оныклары калсын дип, кисеп булса да каядыр яшереп куябыз. Чөнки кайчандыр, каядыр сезнең бабагызның исемен республика җитәкчесе, мин инде ил башлыкларына китсәк, анда инде бөтенләй аңыбызны югалтабыз, җәмәгать. Кем синең исемеңне ун мәртәбә искә ала? Галәмнәр хуҗасы Аллаһ. Ни өчен искә ала? Сиңа рәхмәт әйтеп. Сиңа шөкер итеп, син аның илчесен искә алган өчен, үзеңнең догаңда, үзеңнең гыйбадәтеңдә, үзеңнең тормышыңда аның илчесен бер мәртәбә искә алган өчен Ул сиңа рәхмәт әйтеп, синең исемеңне ун мәртәбә искә ала. Бу Аллаһның рәхмәте түгелме? Һәм менә җәмәгать, калган фазыйләтләрне укымасам да була. Менә шушы берәү җитә. Әгәр дә сиңа Аллаһ рәхмәт әйтеп, ун салават белән кайтара икән. Имам Ән-Насаи риваятендә килә, Әнәс ибн Малик радияллаһу анһу тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Кем каршында минем исемем искә алынса, ди, әгәр дә берәрегез каршында минем исемем искә алынса, телгә алынса, ди, ул минем өчен салават әйтсен, ди. Шуңа күрә исламның әдәбе, безнең өстебездә сөекле пәйгамбәребез каршындагы бурычыбыз булып тора, әгәр дә каяндыр минбәрдәнме, Каядыр тормыштамы Аллаһның илчесе Мөхәммәд, пәйгамбәр, пророк Аллаһа, посланник Аллаһа нинди генә телдә безгә ирешә икән аның исеме, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Ул миңа салават әйтсен диде. Яки саллаллаһу алейхи ва саллям, яки алейхи салату ва салам, яки Аллаһумма салли галя Мухаммад дип миңа салават әйтсен. Кем минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аның өчен ун салават әйтер диде. Бу хадис Ән-Нәсаи риваятендә килә. Шулай ук җәмәгать Тальха радияллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, бер көнне миңа Җәбраил килде ди. Һәм әйтте ди, әй Мөхәммәд, Раббың әйтте ди, чөнки Җәбраил Аллаһының сүзләрен ирештерүче. Раббың әйтте ди, Синең өммәтеңнән берәү синең өчен бер салават әйтсә, шуның өчен мин аңа ун салават әйтермен, дип әйтте, ди. Сиңа кем бер мәртәбә сәлам бирсә, аңа мин ун сәлам белән кайтарырмын, ди. Уйлап карагыз. Менә безгә кемдер кайвакыт сәлам бирә, Кайвакыт тәкәбберлек белән, башкасы белән бер тапкыр сәлам кайтарырга да иренүчеләр бар. Кайвакыт уйлыйсың, мин моның атасын үтердемме соң, ниме соң дип тә. Бер сәлам жалко шуңа кайтарырга. Инде берәр хөкем тапканмы, ниме. Менә карагыз, бер пәйгамбәргә бер тапкыр сәлам бирсәң, Аллаһ сиңа ун сәлам белән кайтарырмын дип әйтте ди. Әй Мөхәммәд, син шуңа ризамы ди. Карагыз, Җәбраил сорый. Аңа бит Аллаһ сорарга кушкан, син шуңа ризамы ди. Әгәр дә менә Аллаһ шулай аларга түләсә ди. Пәйгамбәребез нәрсә дисен? Әлбәттә мин риза Раббым ди. Әлбәттә мин риза Раббым ди. Һәм менә бу сүзләрдә бу Имам Ахмад Ан-Насаи, Ибн Хиббан риваятларында килә. Менә монда без күрәбез, Аллаһы каршында бу затның нинди бөек дәрәҗәдә булуын һәм аңа салават әйтүнең әҗерен. Икенчесе, җәмәгать, сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтү безнең кылган гөнаһларыбызның кичерелүенә, хаталарыбызның сөртелүенә зур сәбәп булып тора. Әбу Тальха әл-Ансари сөйли, Көннәрдән бер көнне иртә белән без Аллаһының илчесен күрдек, ди. Ул аның кәефе шулкадәр яхшы иде, ди. Хәтта йөзендә, ди, Аның шатлыгы йөзенә чыккан иде, ди. Уйлап карагыз, менә күз алдына китереп, пәйгамбәребез килә, иртәнге намазга мөка күрәләр, йөзе балкый шатлыгыннан. Шуннан соң кешеләр әйттеләр, ди, Я Расулалла, бүген син шулкадәр шат күңел белән иртәнгә ирештең, ди. Шатлыгың йөзеңә чыккан, дип әйттеләр, ди. Шуннан соң ул аларга әйтте, ди, Әйе, минем яныма Аллаһыдан зат килде, ди, ягъни фәрештә килде, ди. Һәм әйтте, ди, кем синең өммәтеңнән синең өчен бер мәртәбә салават әйтсә, Аллаһ шуның өчен аңа ун изгелек язар, ди. Бер салават ун изге гамәл кылган кебек әҗер языла, ун савап язар, ди. Аның ун хатасын сөртер, ди. Ун гөнаһасын гафу итәр, ди. Аңа ун дәрәҗә бирер, ди. Аңа ун дәрәҗә бирер, ди. Бу хадис имам Әхмәд, Ән-Нәсәи риваятләрендә. Сөекле пәйгамбәребезнең дә монда дәрәҗәсе күренә. Шул ук аның өммәтенә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дога кылган өчен күпме бәрәкәт, күпме әҗер килгәнлеге күрсәтелә. Шуңа күрә, җәмәгать, без Аллаһның илчесенә салават әйткән саен, Раббым безгә рәхмәт әйтеп, гөнаһларыбызны кичерә, дәрәҗәләребезне бер салават өчен ун мәртәбә, ун дәрәҗәгә арттыра. Һәм, җәмәгать, өченчесе, догалар кабул булуга сәбәп булып тора, догабызда сөекле пәйгамбәребезгә тиешле урын бирү. Тиешле урын бирү. Фудаля ибн Убайд тапшырган бер кеше, ди, Намазында Аллаһы Тәгаләгә мактау сүзләре әйтмичә, сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтмичә дога кылырга кереште, ди. Һәм моны сөекле пәйгамбәребез ишетеп, ашыкты бу дип әйтте, ди. Ашыкты. Поспешил. Кирәкми иде ашыгырга, шулай бит? Шуннан соң Аны чакырып, ди, яки ул аңа әйтте, ди, риваять кылучысы, яки икенче берәүгә әйтте, ди, ләкин бөтенебез дә ишетеп торабыз, шулай бит? Ул әйтте, ди, әгәр дә берегез намазын кылса, Аллаһыга хәмед белән башласын, ди. Аны мактасын, ди, чөнки мактау аңа тиеш, ди. Аннары соң Пәйгамбәргә салават әйтсен, ди, соңыннан теләгәнен сорасын, ди. Шуңа күрә әттәхият алдыннан дога кылса, сәлам алдыннан дога кылсак та, беренче әттәхиятны әйтәбез. Аллаһка хәмед әйтәбез, шөкер итәбез. Әттәхияту лиллаһи вассалавату ваттайибат дибез. Аннары соң салаватка күчәбез. Аннары соң гына үзебез өчен дога кылабыз. Шуңа күрә кулыңны күтәреп Аллаһтан нәрсәдер сорыйрга уйласаң, ашыкма. Догаңның кадере булмас. Догаңның кыйммәте булмас, әгәр дә догаңны кем хакыннан башламасаң, Аллаһ хакыннан башла. Үзең өчен сорыйсы булсаң да, беренче Аллаһка рәхмәт әйт, шөкер ит. Аннары соң Аллаһының илчесен искә ал. Догаңда аңа урын бир, аның өчен дә дога кыл. Аннары соң инде теләгәнеңне сорарсың, диде. Шуңа күрә, җәмәгать, Бу Әбу Дауд, Тирмизи риваятьләрендә килә. Шулай ук имам Ат-Тирмизи әйтә, һәм бу Гомәр ибн Хаттабның сүзләре булды ди. Гомәр ибн Хаттаб әйткән, кылынган дога ди, күк белән җир арасында эләгеп калыр ди. Күк белән җир арасында утырып калыр ди, хәтта пәйгамбәргә салават әйтелгәнче ди. Шуңа күрә, җәмәгать, галимнәребез әйтте, салават ул канат кебек ди. Син канат салават әйтсәң, синең догаң шул салаватка ябышып күкләргә менер дип галимнәребез әйтте. Менә җәмәгать үзебезгә сорау бирик, әйдәгез. Без Аллаһыга дога белән мөрәҗәгать иткәндә, Аллаһыдан һәм дөнья, һәм ахирәт мәшәкатьләреннән ярдәм сораганда, без догабызда күпме урын, ничә процент урынны без Аллаһның илчесенә бирәбез? Имам Әхмәд Тирмизи һәм Хаким риваять кыла, Убәй ибн Кәб, бу зур сәхабәләрнең берсе, Пәйгамбәр саллаллаһу янына килеп, "Я Аллаһның илчесе, ди, минем сиңа күбрәк, күбрәк салават әйтәсем килә, ди. Дога кылганда күпме өлешемне сиңа багышлыйм, ди. Ягъни синең өчен дога кылыйм, ди, үзем өчен сораганда. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, күпме теләсәң, шуны багышла, ди. Үзеңә кара, ди. Шуннан соң Убәй ибн Кәгъб әйтә, мин, ди, дүрттән бер өлешен, ди, 25 процент вакытымны, ди, сүземне догамда сиңа бирәм, ди, я Расулалла, ди. Шуннан соң пәйгамбәр, биримме, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, күпме телисең, ди. Арттырсаң, сиңа тагын да хәерлерәк булыр, ди. Шуннан соң әйтә, я Расулалла, ди, догамның яртысын сиңа бирәм, ди. Ягъни догамда үземә нәрсәдер сорыйсы урында яртысы синең өчен сорыйм, ди. Ярыймы, ди шулай? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, күпме телисең кыл, ди, арттырсаң тагын да хәерлерәк булыр, ди. Шуннан соң әйтә, я Расулалла, ди, догамның өчтән икесен, ди. Үземә өчтән берсен генә калдырам, ди, икесен сиңа бирәм, ди. Бу ярыймы, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, күпме телисең, шулай кыл, ди, арттырсаң, тагын да синең өчен хәерлерәк булыр, ди. Шуннан соң әйтә Убәй, я Расулаллаһ, бөтен догам сиңа, ди. Догамда бөтен урынны сиңа бирәм, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Алайса, ди, Аллаһ кайгыларыңны алыр, ди, гөнаһларыңны кичерер, ди. Менә шушы ике әйберне әйтә. Әгәр дә кеше бөтен догасын да пәйгамбәребезгә бирсә, бөтен сорыйсы әйберләрен калдырып пәйгамбәргә сораса, ике нәрсәне әйтте. Кайгыларың китәр, ди, гөнаһларың кичерер, ди. Ә син кулыңны күтәреп дога кылганда нәрсә кирәк сиңа? Кайгыларың китәр дигән сүз дөньяда синең Аллаһ мәшәкатьләреңне алыр. Сиңа мәшәкать китерә торган нәрсәләрне алыр да һәм Аллаһ сиңа бәхет бирер. Дөньяда тормышыңның бәрәкәтен бирер. Ә син нәрсә сорамакчы буласың? Шуны бит инде сорыйсың. Һәм нәрсә диде? Гөнаһыңны кичерер ди. Ахирәттә Аллаһның җәннәтен алу өчен, җәһәннәмнән котылу өчен сиңа нәрсә кирәк? Гөнаһларыңның кичерелүе кирәк. Шуңа күрә галимнәребез бу хәдискә шәрх кылып әйттеләр, менә бу ике әйбердә дөнья бәхете дә, ахирәт бәхете дә яшерелгән ди. Аллаһ Тәгалә шушы ике әйберне бирсә, бөтенесен дә бирә ди. Менә шуңа күрә җәмәгать жәлләмәгез. Кызганмагыз догагызда Пәйгамбәребезнең хакын, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Аңа дога кылы. Ашыкмагыз тизрәк. Беләм, машинаң искергән, инде 3 ел буе бер машинада йөрисең интегә-интегә. Хәер, яңасы чыгарганнар анда, ТТСка барып аласың бар, сорыйсың бардыр, әйе, хатын сорыйсыңдыр, э, зарплатаңны арттырырга кирәктер, башкасы кирәктер, җәннәт, җәһәннәмнән сыенасыңдыр, җәннәт сорыйсыңдыр. Аңлыйм, ләкин Аллаһның илчесен онытма. Иң хөрмәтле урын Догаңда Аллаһның илчесенә булсын. Һәм җәмәгать, галимнәребез шуңа күрә әйтте, иң хәерлесе, ди, догаңның башында, ди, салават әйтү, ди. Уртасында, ди, һәм ахырында, ди. Чөнки салават канат ул, ди. Догаңның канаты, ди. Синең догаң күкләргә ирешсен өчен шул салаватларга тотынып ирешсен дип әйтте. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, Аллаһының илчесенә салават әйтик. Ул салаватларыбыз аның өчен ихлас, изге дога икәнен белик. Салават ул беренче чиратта каядыр көйләп, сәхнәләргә менеп, җырларда җырлап йөри торган әйбер түгел, ул гыйбадәт беренче чиратта. Шуңа күрә Аллаһның илчесенә дога кылуыбыз ул бу нәрсәләрне арттырыйк. Һәм бигрәк тә, кардәшләрем, Сөннәт булып тора салаватларны җомга көнне арттыру. Җомга ул салават көне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән җомга көннәрендә миңа салават әйтүләрегезне арттырыгыз, чөнки сезнең салаватларыгыз миңа барып ирешә диде. Менә бу җәмәгать ничәмә ничә салаватның фазыйләтеннән бүген өчесен генә сезгә өлгердем. Раббым Аллаһ безнең күңел түрләребездән чыккан догаларыбызны, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты сөекле пәйгамбәребезгә, аның гаиләсенә, аның янында торган, иң авыр вакытларда аңа ярдәм иткән аның Әбу Бәкренә, аның Гомәренә, аның Госманына, аның Галиенә, аның Хәдичәсенә, аның Сәүдәсенә, Умму Сәләмәсенә, Зәйнәпләренә, Гайшәсенә һәм башка, һәм башка аның янәшәсендә торган, аңа иң зур терәк булган шушы аның гаиләсенә, аның якыннарына да булса иде, ирешсә иде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең дә шушы сөекле пәйгамбәребезгә салаваты аша Аллаһның да шөкеренә, рәхмәтенә һәм безгә булган салаватына ирешергә насыйп итсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуал гафурур рахим.